Ойымсызлык фажихасы. Бер отна элек югалган Венера Агылямованың үле гәүдәсе табыла. Жеңел табыш артыннан қуып, тиіс ақша микрофинанс үзәген басқанлар. Шәһәр яшиллеккә күмеле. Күбесенчә ойын утыртабыз. Нарат бар. Бүген Түбән Камада 1,5 агач утырттылар. НТР каналы үзешін дәвам ете. Сіз яңалықлар топшырын қарайсыз. Студияда Рустам Асадуллин, хәйірлі кеш. Бір атна әлік югалған Венера Әғлямовының үле гәудесі табыла. Бүгін ертен сілет түркімі үзләушілері білен біздің хәбәршілеріміз Балшықлы ауылына юл тұталар. Чөнки хатын-кыз бір атна әлік шунда барам деп шығып кеткен. Үйге қайтмағаш улы урынға барып та қарамаған. Бары 3 күннән соң гына полиция хезмәткәрләренә әнисенең югалуы турында хәбәр иткән. Бүген әлеге вакыйгага нукта куелды. Күршеләр бөтенесе аны белә. Гел без булмаганда менә бер атрадыр юк ул иде. Ул шунда гына ул бакчада гына ул бит календага җире. Бакчада да бардылар, полицейскийлар бардылар. Малайы заявление язды. Иен карадыгызмы соң иен? Иде дә юк бит. Иендә, анда бакча иен карадыгызмы? Анда уже булдылар ие. Илюзия Ибрахимова югалган Венера Әғләмова белән яхшы таныш. Балшықлы ауылы тирәсендәге ташландык бакчасына барганда ул гел аларга керә торган булган. Бу юлы да балан җырга килүе турында әйткән. Этләнеп йөрүде инде ул аның башына киткән ие. Җиләккә барам, бу вакытта җиләк юк, балакаем, йөрме. Илюзия ханым след эзләүчеләре белән безнең төшү төркеменә Венера Әғләмованың бакчасы кайда урнашуын күрсәтергә каршы килми. Узак та үтми сукмактан ерак түгел югалган хатын-кызның әйберләре табыла. Әйдәшәдәге ташландык кое төбендә үзе дә. Ярты гәүдәсе ләмгә күмелгән була. Бармак эзләреннән күренгәнчә уланнан чыгарга тырышкан. Әллә кайчан килергә? 9:15 Кегарадабай. Күмі елалары білен кім шығырләнір? Әлігі сұрау ашық қола. Бірден-бір ұлына үміт йоқ. Ол аны ізлепте қорамаған. Гәудесін тонырға деп алып келгеште ойық болмай. Шуңа да иратының көз ешлері енешедегілерді нәфірет күні ойата. Если бы вы вышли на поиск ее, когда в тот день она пропала, вы бы нашли ее живой. Она видно, что очень долгое время не могла оттуда выбраться. Гәүдәнең кыйда күпме ятуы һәм фажиға сәбәбен медицина тикшеруе ачыклаячақ. Тәҗрибәле эзләүчеләр әйтүенчә, хатын-кыз туңып үлгән. Беренче көнне үк өйгә кайтмагач, улы урынга барып караган булса, бәлки Венера Әғләмовның сәяхәте булай тәмамланмаганда булыр иде. Гүлия Нигматуллина, Наталья Лушникова, Рафаил Рақипов, НТР яңалықлары. Химиклар проспектындағы 96-шы йорт тирәсендәге тукталышта урнашкан тиз акча микрофинанс үзәген басканнар. Вакыйга көндүзге берләр тирәсендә була. Ират кассада булган 30,000 сум акчаны алып каша. Тик яра китә алмый. Кайнар эз буенча кулга алына. Бу аның беренче тапкыргына җинаят юлына басуы түгел. Ират әле күптән түгелгене төрмәдән чыккан булган. Пневматик құралдан ату ұшырағы бойынша шәһәр прокуратурасы жинаят іші қозғалтудан баш тарту турында қарар қылған. Есегізге түшірем. Тушы күннәрдә Тынышлық проспектындағы 89-шы йорт тирәсендә білгісіз кіші хәрәкәт итүші 6 машинаға құралдан ата. Зыян күрішілер шул күнні полицияға 2 ғариза язалар. Милікні бұзу һәм үтірерге тіләу бойынша. Жинаят іші қозғату үшін негізі юк деген қарар шығарыла. Зыян көрушілер ісе әлігі қарар білен риза түгіл. Шәһәр яшиллеккә күмеле. Бүген Түбән Камада 1,5 ағаш утырттылар. Әлігі іште студентлар, предприятие хізметкерлері қатнашты. Әлігі шара яшил дулқын қысаларында өтті. Бүгін таиф хезмәткәрләре гадәти эш коралларын көрәк тырмага алыштыралар. Шулай предприятие эшчеләре шәһәрне яшелләндерүгә үз өлешләрен кертергә булалар. Аларга Шәңгәлче авылы тирәсендәге мәйданчык бүлеп бирелә. Барлыгы 1,5 үсенте утырту бурычы тора. Күбесенчә ойын утыртабыз. Нарат бар.
Там көбісінші әйкөп ағашылар бар. Әрбірсі ұтатай өзінің орында бар. Ешер дұлқын акциясы қысаларында 2 дистедан артық кіші 3 бірәмлік техника қотнаша. Олар өсінтілеріні ұтыртып қына қолмеша, су себеп қорап татырға тиеш болалар. Барлығы ешер дұлқын акциясы қысаларында түрлі ұйышма қызметкерлері тұрышлығы білен 25 мүн ағаш ұтырту қоралған. Гүлген Иғматулина, Ильвира Софиулина, Евгений Лазаев, НТР яңалықтары. Иртәге Түбәнкамада Медиапруф 2017 форумы башланды. Ул 2 күн дәвам итәчәк. Әлеге шарада Россиянең төрле шәһәрләреннән 400-дән артык журналист катнашыр дип көтелә. Форум кысаларында Юрий Дудь, Мария Долгополова, Родион Скрябин, Никита Белоголовцев, Артем Петров, Ольга Сидорова һәм башка популяр блогерлар тарафыннан бүгенге көн журналистикасының актуаль мәсьәләләрен яктыртучы лекциялар, семинарлар, мастер-класслар үткәреләчәк. Барлыгы 13 лекция уздыру планлаштырыла. Моннан тыш, катнашучылар өчен төрле чаралар үткәрү ниятләнә. Хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер үтүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Интернет челтәрендә мөселман дине нәзарәте рәсми сайтының яңартылган версиясе эшли башлады. Хәзер биредә намаз уку тәртипләре дигән яңа рубрика булдырылган. Намаз вакытлары бүлегенең дә функциональ мөмкинлекләре арткан. Сайтның яңа версиясендә теләге булган һәркем хәбәр тәкъдим итеп, аның белән бүлешә ала һәм мохтаҗларга ярдәм итү өчен дә үзеннән дә өлеш кертә алачак. Мин Тимир Шәймиев татар язучысы Аяз Гыйләҗевнең тормыш иптәше белән күреште. Очрашуның сәбәбе Егез бер дуга романының русчага тәрҗемәсен нәшер итү булды. Аны Татарстан китап нәшрияты Наил Ишмөхәмәтов тәрҗемәсендә чыгарган. Эш Мин Тимир Шәймиев ярдәме белән башкарылган. Ул китаптагы кереш өлешенең авторы да. Шалыда озон тулымлы кызларны сайлыйлар. Конкурста 5 яшьтән алып 30 яшькәчә гүзәлләр катнаша ала. Бу кызлар Түбән Кара Чулман аръягы озон тулымлы 2017 бәйгесендә катнашачаклар. Конкурсны оештыручылар җиңүчеләргә затлы бүләкләр вәгъдә итә. Кичке 7-дә рус телендәге яңалыклар тапшыруын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенге менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән и не было. Пишенче октябрьда Түбәнкамада аяз көн көтелә. Көндез температура 9 градус җылы булачак. Җил көньяктан секундына 5 метр тизлеккә кадәр. Атнаның икенче яртысыннан яңгырлар башлана.